Татарстан Республикасы көне уңайынан президент Рөстәм Миннеханов мөрәҗәгать итте. Бу бәйрәм туып үскән, гомер иткән гази җиребезгә карата ярату хисләребезне тагын да көчәйтә. Безне якынайта, берләштерә. Донбасста яшәүчеләрне яклауга һәм тыныч тормыш урнаштыруга юнәлтелгән чараларны хуплыйбыз. Татарстанлыларның бәрәкәтле хезмәте нәтиҗәсендә Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның һәм хөкүмәтнең булышлыгы белән республикабыз үсә бара. Күп кенә икътисади күрсәткечләр буенча илнең алдынгы төбәкләре арасында тотрыклы урын били. Идел буе Болгар дәүләтенең рәсми төстә ислам динен кабул итүенә 1100 ел тулуны бәйрәм итү һәм Россия халыкларының мәдәни мирасы елын уздыру быелның иң истәлекле вакыйгалары булды. Бу уңайдан үткәрелә торган чаралар дәүләт белән диннең үзара хезмәттәшлеген, динара аңлашуны көчәйтүгә, телләр, мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерүгә, Россия Федерациясенең күп милләтле халкы бердәмлеген ныгытуга ярдәм итә, диелгән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннехановның котлау мөрәҗәгатендә.